Журналист сөзінің оның ғұмырге дәрежесі болған енді. Чөнки җәмгыятьне сүздән, телдән башка аны бит күз алдына китереп булмый. Менә бер үзем язган шигырь искә төшә сүз дигәчеме. Сүз ачысы бар, төшесе бар, нәкъ тигәнәк төслесе бар, үткене бар, турысы бар. Тик аларга урын бик тар. Җылысы бар, татлысы бар, әллә ничә катлысы бар. Вакытында әйтелгәне, әйтелмичә калганы бар. Уйламыйча очып чыгып башка бәла салганы бар. Дөресе бар, ялганы күп сөйләсәң булыр ул чүп дип язып куйганмын. Сүз менә шундый нәрсә инде ул, кадерле балалар. Әлбәттә, гомергә әйткәнемчә сүзнең көче булган һәм булачак, ләкин монда хикмәт журналистларның җаваплылыгында да тора инде, ичке культурасында да тора дип әйтәсем килә. Чөнки ул бит сүз синең авызыңда чакта гына син аңа хуҗа, авызыңнан очып чыгып киткәннән соң сүзең үзеңә хуҗа булачагын онытмаска кирәк. Менә дин ягыннан карасак та, безнең бит инде көзгегә карасагыз, безнең тел ничәү инде ул? Берәү. Менә шул тел безгә бик артык бәла салмасын дип, аны ике ирен белән, капка белән ябып куйганнар. Җәлил хәзрәт әйтмешли, бер карт әйтә икән бит, су буенда утыра икән бер карт, нишләп утырасың бабай монда дигәчтен, этемне саклап утырам дип әйтә ди. Кая юк бит этең дип балалар моның этен эзлиләр икән. Шуннан соң бабай елмаеп телен чыгарып күрсәткән. Менә бу эттән жаман тел кайбер вакытта кирәкмәгән әйберне сөйләп башка бәла сала дип әйтте ди. Шуңа күрә тел белән инде матур итеп сөйләсәң ул җәүһәр була, журналист теле белән ачы итеп сөйләсә ул инде хәнҗәр була. Шуны онытмаска кирәк. Бу законны беркем бернинди заманда теге инкар итми, бу тузмый торган закон, монсымның канун шундый журналистлар өчен. Һәм журналистлар өчен иң төп кануннарның тагын берсе ул зыян салма. Безгә инде теге русча укыганда не навреди дип өйрәттеләр. Синең әйткән сүзең беркемгә дә зыян салырга тиеш түгел. Монысы да моның заман белән дә, бер нәрсә белән дә үзгәрә торган закон түгел инде. Бүгенге көн заманча журналистика да сүзнең көче ни дәрәҗәдә. Менә радио, телевидение, гәҗит, журналда радио нәрсә сөйли, без шуңа ышанабыз. Телевизор нәрсә күрсәтә, анда нәрсә сөйлиләр, без шуңа ышанабыз име? Гәҗит нәрсә яза, шуны дөрес дип кабул итәбез. Һәм бу шулай булырга тиеш тә. Ләкин соңгы елларда, менә заманча дип әйткәч әйтәсем килә инде, безнең бит инде социаль челтәрләр кушылып китте. Алар журналистикага кирмәсә дә, алар үзләренең кагыйдәләрен шушы масса күләм мәгълүмат чараларына да алып кирделәр дип әйтәсем килә. Аның бар инде яхшы ягы, бар бик үк яхшы булмаган якларда. Чөнки элекке заманнарда, менә без кичкенә вакытларда, әле сезнең әти-әниләрегез кичкенә вакытларда да инде дәүләт телерадио компанияләрендә әгәр дә алып баручы кагазгә язылып, сүзен, җөмләсен һәрберсен язып, аңа редактор кул куймаса, аны беркайчан да эфирга кертмәгәннәр. Бу үзенә күрә шундый цензура, редколлегия булган инде. Коллеги дип әйтүем дөрес түгел, ләкин менә җаваплылык булган шундый. Алар шул язмадан тыш бер сүз дә әйтергә тиеш булмаганнар. Бу инде әдәби сөйләм нормаларын бозмас өчен һәм эфирга кирәкмәгән сүз чыкмас өчен эшләнгән. Аннан соң менә без яшь вакытта бит инде килеп кирде, ул бүтән илләрдән дә күчкәндер инде диджей стиль дигән әйбер алып баручылар арасында. Бу инде телевидениегә кагылмаса да, менә мин үзем радио кешесе буларак, бу радиога килеп кирде инде бүтән көче белән. Диджей нишли инде ул? Ишеткәнегез бар, күргәнегез бар инде. Диктор булган чакта, әүвәлге радиоларда, анда безнең звукорежиссер дип әйтәбез инде, тавыш режиссеры аерым утыра, диктор аерым менә шулай итеп кагазын тотып, үзе язганын, теге бер сүзен дә бозырга ярамаган җөмләсен укый инде ул, име? Диджей нишли безнең, ул пульт артына үзе килеп утыра, монда аның тыңлаучы белән сөйләшә торган телефоны шалтыратырга мөмкиннәр, монда аның каршында компьютер, аннан плейлист дип әйтәбез инде, җырлар бара. Радиода сез ишетә торган җырлар алар алдан тезелеп куйган була. Монда шул кадәр зур пульт, тавышны көйлисе бар, шуннан колакка дөрес ишетеләме, ул тыңлаучыга дөрес ишетеләме, шалтыраткан радио тыңлаучыны дөрес итеп эфирга чыгара аласыңмы? Аңа бөтен эшне дә комбайн шикелле үзенә эшләргә кирәк. Һәм ул теге диктор шикелле әзер текст укып утыра алмый инде. Монда алып баручының үзенең әзерлеге кирәк. Бу инде кичкенәдән килә торган әйбер дип әйтәсем килә. Хаталар кайчан китә? Хата китә
диджей деген кешебез менә шушы җаваплы кеше итеп радиога чыгарып утырткан кешебез үзе вакытында мәктәптә әйбәт укымаган булса, иде мөгаллимәсе әйбәт булмаса, әти-әнисе белән, дуслары белән аралашканда кирәкмәгән сүзләр куллана торган булса, гомумән гыйлеме җитмәсә һәм эчке культурасы дип әйтәбез, эчке әдәбе җитмәгән очракта, менә шушы ситуацияләр аның эчендәге кирәкмәгән әйберләрне алып чыгара инде. Шуңа күрә әйтәләр бит, кеше матур сөйли диләр, име? Кеше матур сөйли алмый булай гына. Ул матур итеп уйларга тиеш, матур итеп фикерләргә тиеш, аның матур фикерләр өчен эчендә менә шушы матурлык булырга тиеш. Әле менә сезнең шул кадәр рәхәт вакытыгыз мәктәп чоры дип әйтәм инде. Ул укыган вакытта укытучыларга кирәк кебек тоелса да, бөтен фән, һәрбер фәннән, һәрбер укытучыдан, һәрбер классташыгыздан, сабакташыгыздан сезнең менә тамчылап хәзинә җыя торган вакытыгыз, шуны аңларга кирәк. Бу үзегезне менә шушы дәрестән соң контрольдә тотып карагыз, сез күбрәк ничек сөйләшәсез икән? Бер-берегез белән нинди мөгаллимәдә икәнсез, ничек уйлыйсыз икән? Күбрәк яхшы уйлыйсызмы, начар уйлыйсызмы? Менә бөтенесен анализлап карарга кирәк. Хәзерге буын бит инде ул бик акыллы буын. Шуңа күрә сүзнең көчен үзегездә булдырасыгыз килсә, бүгеннән үк эшкә тотынырга кирәк инде журналист буласы килгән кешегә. Шундый гыйбарә йөри. Миннән сезнең исегездә калсын өчен гыйбарәләр белән мисал китерәм. Сезнең әле хәтерегезнең бик әйбәт вакыты менә сүз әйтү, бер-берегезгә сүз әйтү, әти-әнигә сүз әйтү. Ул радио, телевидениедан әйтелгән журналист сүзе дә бөтенесе бергә уралып йөри торган әйберләр инде алар, име? Бер бик начар сүзләр әйтергә ярата торган һәм үзенә шуның аркасында бәла ала торган бер җегет булган инде. Бу моннан бик үзе дә аңлый икән, ләкин туктый алмый икән инде бу гадәтеннән. Бу әтисенә әйткән, нишлим икән, әти менә мин бу гадәтемнән тыела алмыйм дигән, име? Әтисе моңа әйткән, син дигән, әйдә мондый бер эксперимент ясап карыйбыз улым дигән, син кешеләргә яман сүз әйткән саен әнә теге ишек алдындагы баганага чыгып берәр кадак как дигән, име? Бу җегет шулай эшләгән. Бу багана инде чыршыга әйләнгән бер заманны, кадаклар күбәйгән, теге кагып бетермәгән инде аны, ләкин шулай кагып куйган. Шуннан соң хәзер нишлим инде әти дигән һаман аңламаган әле бу җегет. Хәзер менә шул кемнәрне син рәнҗеттең сүзең белән, кемнәргә авыр сүз әйттең, шулардан гафу үтен һәм гафу үтенгән саен бер кадакны алып бар дигән. Бу җегет шулай эшләгән, тагын аңламаган нәрсә икәнен, ярар әти кадакларны алдым, шуннан нәрсә дигән. Хәзер баганага барып кара дигән. Караган нәрсә бар дигән. Анда тишекләр, эзләр бар дигән. Син сүзне әйткәннән соң күпме генә гафу үтенсәң дә, күпме генә үкенсәң дә, барбер изе кала дигән. Шуңа күрә бу журналист өчен бик кирәкле закон. Менә моны истә калдырырга кирәк. Теге әйтер алдыннан кайтырыңны уйла дип әйтәләр бит. Бу теге кайтырга куркып әйткәннән соң тотып кыйнарлар дип уйлап утыру гына түгел. Син зыян салмаска тиеш. Сүзнең көче гел булган, ул заман белән бәйле түгел. Ул теге мин дә сүз иреге, мин нәрсә әйтәсем килә, шуны әйтәм дип, аны бөтен кеше әйтә ала. Ләкин әйтмичә калып, үкенсәң, анализлап, аннары нәтиҗә ясасаң, яхшырак була инде. Тел ул бит инде менә шул аның беренчедән шул тел сөйләм әдәбе дигән әйбер ул һәрберсендә булырга тиеш инде. Телевидениедә дә, радиода да, гәҗит язмасында да булырга тиеш ул, ләкин алар аерыла инде. Гәҗит язмасында без инде теге өтерен ноктасын чамалап, иркенләп язабыз бит инде. Бөтен телевидениедә күрсәтеп булмаган, радиода әйтеп булмаган әйберләрне анда сүз белән бөтенесен җиренә җиткерергә кирәк бит инде. Аның үзенчәлеге шунда. Радиога килгәндә мин беренче үзебезнекеннән башлыйм инде. Радио ул тавыш тембры белән дә, интонация дип әйтәбез инде, синтагмы басымнары дип әйтәбез, шулар белән җиткерергә тиеш. Анда эмоция булырга тиеш инде. Син ул эшеңнән үткәреп, дөрес сөйләм белән халыкның колагына ул хәтта сине күрмәгән килеш тә син сөйләгән әйберне кино караган кебек күз алдына китерлек итеп сөйләргә тиешсең син радиода. Һәм тагын бер үзенчәлеге бар, ул менә сәхнә сөйләме бар бит, име? Бар радио. Ул нәрсә белән аерыла инде безнең сәхнәдә без теге пафос белән микрофонга кычкырып бөтен кеше ишетерлек итеп сөйлибез. Радио ул теге гипноз кебегрәк шундый нәрсә инде, син кешенең колак төбендә, машинада барганда син аның борын төбендә, шуңа күрә син аңа серле итеп кенә, йомшак итеп кенә, йөрәгенә үтеп кирип сөйләргә тиеш буласың инде. Телевидение ягына килгәндә, телевидениедә анда аның мин теге анда эшләп караган кеше түгел, ләкин барып чыгыш ясап караган кеше генә. Уку буенча журналистика факультетында укыганда анда бит инде төрлечә өйрәнәсең бөтен юнәлешләрендә.
телевидениедә анда инде сүрәт бар. Шуңа күрә синең әйтеп бетерәсе фикереңне дәвам итеп сюжетме, анда фото сүрәтме дәвам итеп бетерә. Ләкин анда да бик кыскалык һәм осталык кирәк дип уйлыйм мин, чөнки айырма сөйләмдә анда бит әле алып баручының җаваплылыгы көчлерәк тә телевидениедә, чөнки син үзеңнең кыяфәтең турында да уйларга тиеш. Синең аркаң кәкрәймәгәнме, күлмәгең булайтмәгәнме, аягың дөрес торамы, аны да истә тотырга кирәк. Һәм менә шушлай әле сезгә карап сөйләгән шикелле камерага карыйм микән, экранга карыйм микән дип тә карарга кирәк, име? Һәм текстыңны да матур иттереп укырга кирәк. Монда сүрәт белән бәйле булгачтын сөйләм барбер азрак була, сөйләм икенче урындарак була дип әйтәсем кирәк. Күбрәк сюжет белән тәэсир итәләр инде. Радиода беренче урында сөйләм. Гәҗит журналларда эшләгән журналист түгел инде, ләкин текстны радиода да язалар, телевидениедә да язалар. Ул иң беренче гәҗит журналларга килгәндә инде уйланып язылырга тиеш инде. Бөтен җөмләдә кат-кат укылырга тиеш, нәрсә җиткерәсеңне, һәм җөмләләр алар башын башлап ахырына җиткәндә мәгънәсен оныта торган булырга тиеш түгел инде. Гади біз әдәби дөрес итеп сөйлибез дип әйтсәк тә, барбер гади сөйләм халыкка күбрәк барып җитә. Әдәби әсәрләр язган вакытта ул әле катлаулы кушма җөмләләрне тизеп, анда төрле татар теленең бөтен мөмкинлекләрен кулланырга була. Журналистика өлкәсендә бу инде бик кичерелә торган әйбер түгел. Радиога килгәндә, радиода шулай ук бигрәк тә менә без бит әле радиода тапшырулар алып барып кына утырмыйсың, анда реклама роликларында язасың. Хәзер бит инде кешеләрдә клиповый мышление дип әйтәбез, бит тиз генә секунд эчендә дөрес итеп кабул итерлек җөмләләр язырга кирәк. Бу бик кызык, бу менә хәтта мультфильмнар эшләгән кебек. Ул син 15 секунд эчендә мәгънә дә җиткерергә тиеш. Шунда дөрес итеп җөмләңне дә төзергә тиеш, бөтен мәгълүматны җиткереп бирергә тиеш инде. Ул бик кызыклы нәрсә. Анда кагыйдәләре бар инде, аның үзенең кагыйдәләре бар, кайберсен әйтеп булмый торган кагыйдәләр дә бар икән. Хәтта беләсезме? Менә әйткәндә генә уйлап утырам. Хәзер чөнки тоемларга да кирәк монда. Журналист, ул бит укып кына журналист булып булмый торгандыр, ул беләсезме? Ул гыйлем кирәк журналистка да, ул һәр яклап бөтен дөньяның яңалыгын белеп торыр өчен һәм бөтенесен хәзер бит тизлек заманы, тиз генә эләктереп алыр өчен ул бөтен яктан да хәбәрдар гыйлем булырга тиеш. Ансы бер нәрсә, ләкин тумыштан бирелгән ниндидер бер сәләт тә булырга тиеш журналистта. Ул кызыксынучан була инде, ул тиз була һәм аның менә подача дип әйтәбез инде. Дөрес итеп бирә белергә тиеш. Ул бер җөмләне бит аны 100 төрле итеп әйтеп була, беләсезме? Менә реклама бүлегендә эшләгән менеджерларны укытканын күрсәгез, алар да шул журналистларның бер тармагы инде. Чөнки бүген реклама белән журналистиканы аерып карап булмый, үрелеп баралар үзләреннән үзләре. Анда шул кадәр итеп өйрәтәләр, җитәкчегә ничек итеп кирип, ничек итеп сөйләшергә. Син бер җөмләне 100 төрлегә бурып әйтә аласың һәм нәтиҗәсе кайчан була икәнен күрәсең инде. Монда эмоция да керә, монда синең кыскалыгың, осталыгың да керә, конкрет фикер йөртүең дә керә. Монда барбер үзеңнең төпле фикерең булырга тиеш. Син ничек дип әйтим инде? Кагыйдә барбер үзеңнең эшеңдә утыра беренче кагыйдә. Грамотный булып, орфографик, пунктуацион хаталар җибәрмәү ансы бер әйбер аның, әйме? Менә бу басымнарда, синтагма басымнары, сүз басымнары, алары бер нәрсә. Эшке контролер дип әйтик инде сине. Контролировать итүче кеше, ул синең үзеңнең төпле фикерең булырга тиеш, барбер. Карашың һәр нәрсәгә. Бәлки син язасы материалдагы фикер белән ул синең эшке фикерең килешеп тә бетмәс, халыкка җиткереп бетермәскә тиешле өлеше дә булырга мөмкин, ләкин фикер барбер булырга тиеш. Самира, әгәр дә журналист буласың килсә, ул җиңел генә эш бер кайда юк. Әгәр дә чын-чынлап аның нәтиҗәсе булсын дисәң, әйбәт эшли торган эш булсын дисәң, ул җиңел генә була алмый. Син ат казанган урам себерүче дә булырга мөмкинсең. Беләсезме? Ул пешекче дә булырга мөмкин. Нинди генә эштә булса да, син аны җиренә җиткереп эшләсәң, син барбер ниндидер нәтиҗәгә ирешәсең һәм канәгать буласың. Журналист эше җиңел дип әйтеп булмый инде. Алдалап утырасым килми, ләкин рәхәт, кызыксынучан булып, әгәр дә ул синең эшеңдә ята икән инде, журналист рәхәтләнеп эшләргә була. Мин үкенмим.
журналист булганга. Ләкин тырышып укырга кирәк. Барыбер менә әйтәм бит, менә халык мәкалләрен сез аны булай гына әллә каян гына уйлап чыгарылган әйберләр түгелләр. Менә беләге юан берне ягар, белеме юан меңне ягар дигән әйбер бар бит. Менә журналистика факультетында укыган вакытта да мин аптырый идем. Бу античный литературалар, зарубежный античный литературалар нәрсәгә кирәк икән инде бу? Җыен бүтән ниләрнең теге архитектура төзелешләре, нәрсәләре. Ул бит инде арасында, туясында эшли укыганда инде төрлесе була. Шуннан бер заманны укып бетергәчтен Укып бетергәч түгел, шул эшләгән вакытта мине җибәрделәр интервью алырга бер төзелеш компаниясенә. Тотынды бит төзелеш җитәкчесе нәкъ шул античный архитектурадан сөйләп китмәсенме? Мин әйтәм, белем дигән әйберең синең каршыда утырган шәхес алдында башыңны селкеп утырыр өчен булса да кирәк икән дигән нәтиҗәгә килдем. Чөнки белем кирәк. Белемең булса, бөтен нәрсәдә эшләп була. Менә шул эчке культураң, ул белемеңне теге файдалы гыйлем дип әйтәбез бит инде, дин буенча да кешеләргә файда китерә торган һәм менә шушы эчке иман дип әйтәм инде мин аны, эчке культура булырга тиеш. Калган бөтен эшендә җиңел итеп тә эшләп була. Теләк булганда ул беләсезме, үзеннән үзе бара эш. Аның син авырлыгын сизмисең, менә шуны аңларга кирәк. Көчәнеп эшләгән эштә син эшләп түгел, эшлисең килмәүгә көчне күбрәк сарыф итәсең. Ул сине ашый. Шуңа күрә яратып эшләсәң, хәтта савыт сабанда яратып юрга кирәк, беләсезме? Чәчәк чүп утыйсыңмы, әниләрегез сезгә куша бит инде эшне кушып торырга яратабыз инде без әниләр, дәваниләр, име? Аны да теге кирләнеп дулап эшләсәң, аның эше дә киргә китә. Син теге чүп утаганда, чүп урынына кишереңне утап чыгарга мөмкинсең, име? Ялгыш теге җенләнгән хукуктан. Яратып утасаң, син карыйсың инде, чүп утаганда да синең артыңнан теге кишерләр, суганнар сиңа рәхмәт әйтеп калган кебек булалар инде. Алар иркенәйбрәк китәләр, зурайып үскән кебек булалар. Ул менә әйтәм бит, менә һәр бер нәрсәне яратып эшләргә кирәк. Шуңа күрә яратсаң, бар да әйбәт була. Мәктәптә нинди фәннәрне яраттым дип. Мин шулай гуманитар фәннәрне яратканмындыр инде күбрәк, ләкин теге бүтән фәннәрдән дә начар укымадым мин. Безнең әдәбият укытучыларына рәхмәт әйтәсем килә минем. Сез дә менә үзегезнең укытучыларыгызга бик рәхмәтле булыгыз, һәрбер фәнне белегез дип әйтәм име. Чөнки әдәбият укытучылары, алар бит инде сөйли белә торганрак балаларны алып калып дәрестән соң да шөгыльләнәләр, район смотрларына йөртәләр инде. Үпкәлидер инде шул укытучыларга, Мәдинә апага сүзем дуга булсын. Алланың рәхмәте яусын аңа. Чөнки балалар кайтып китә дәрес беткәннән соң. Сине алып калалар да инде кат-кат сөйләтә. Әле ул вакытта бит бу замандагы шикелле гел матур әйберләр генә сөйләү түгел. Теге политика җагыннан да сөйлисең, смотрларга дәүләт нәрсә куша, ул Ленин сүзләрендә бөтенесен инде анда төрлесе буладыр. Балалар сөйли торган гына түгел, олар сөйли торган да сөйлисең. Үпкәлидер район смотрларына барганда берсендә безгә тагын урын юк икән инде, опять Левитан пришла дип миңа кемдер әйтте сәхнә артыннан, име? Кайтып җыладым, бүтән мин сезнең бу конкурсларыгызга бармыйм дидем. Шул вакытта минем белемем булып, ул Левитанның нинди кеше икәнен белгән булсам, бүген көндә, име? Мин горурланып башымны тагын да биегрәк күтәреп йөргән булыр идем. Менә бу шул кичкенә вакыттан килгән әйбер дип әйтәм инде. Сүзнең аны укытучы сизеп алган, вакытында балаларда күреп алу укытучыларның да миссиясе бик зур. Шуны күрмәмешкә салышып бетерергә дә мөмкин, шул баланы, име, талантын. Күреп алып үстерергә дә мөмкин. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сезгә шундый сезнең бөтен үзегез белмәгән талантларыгызны да ача торган укытучылар бирсен. Алар шундыйдыр дип ышанам да инде мин. Ул беләсезме нәрсә, менә элеккегеләрдән, ул без Татар радиосында эшләгән вакытта, анда үй мөхите иде, без анда үй костюмнарыннан гына йөридер идек. Хәтта әле бүтән теге үзәк офиска күчергән вакытта да безгә инде кат-кат әйттеләр, монда дресс-код, монда теге ак күлмәк, кара итәк, шулай гына йөрергә, бернинди үй киеме дә юк дигән әйбер куйдылар, Татар радиосында эшләгән вакытта бу. Бер заманны без шул төп офиска күчтек, без күлмәк, кара итәккә күчмәдек, бөтен офис теге свободный стиль дип әйтәбез инде, ирекле киенүгә күчеп бетте. Ул эшләр өчен бер яктан җайлы, уңайлы, ләкин тагын бер нәрсә бар. Үзеңне контрольдә тотар өчен сине кеше күрәме, күрмиме,
синең чыт иттереп дип әйтәләр инде татар телендә әйме, син киенгән, ясанган булырга тиешсең, сине кеше күргән кебек, синең ул кеше алдындагы бер җаваплылыгың бу бәлки элеккеге закалкадыр инде, ләкин менә Сәйдә Абыстай Аппакова бар бездә, иң өлкән тапшыру алып баручы, аңа 86 яшь име, ул үзенең бала чагын түгел, үсмер чагын, заводка эшкә килгән вакытын искә төшереп сөйли. Ирка Сакаева дигән кешеләр, анда Айрат абый Арслановның хатынының исемен оныттым, Мәрьям Арсланова, мәрхүмнәр инде, сүзем дуга булсын. Шул елларда ук завод эчендә радиолар булган. Алар шуннан чыгып сөйли торган булганнар. Бу бит инде фәлән еллар элек. Мин ди аптырыйдырым ди, бер апа ди шундый матур иттереп киенеп ясанып килә ди, бер бүлмәгә кирип китә ди, анда нише икән бу дип уйлыйдырым ди. Авыл баласы килгән инде, кызыксынган, бер заманы бу моның янына кирип утырган. Кергәч инде тегедә шыпырт кына утыр, менә шунда гына утыр дип үзе микрофоннан сөйләгән, ә ул тыңлап утырган. Ул шундый киенгән, ясанган, бизәнгән апа радиодан сөйләп утырадыр дип сөйли. Бу халык алдында җаваплылыгын аны менә бөтен кеше ишетеп кенә калмый, бөтен эчке тышкы дөньясын күрә дип хис итеп сөйләве, аңа ниндидер сөйләменә үтемлелек бирәме инде, ниндидер җаваплыкмы, хөрмәтме халыкка карата, менә улай бер дә бар. Иҗади талант ул әтиянидән килә торган әйбер инде. Безнең әтияниләр алар гади авыл кешеләре. Әтием мәрхүм инде, умартачы да иде, алтын куллы кешеләр инде, бик менә чын төпле гаиләдә әтиләр безнең 13 бала, әниләр 9 бала үскән, бик төпле, матур гаиләдә үскәннәр инде алар, ләкин әтиянидән килә дим талантны, чөнки 7 класс белемле кешеләр икесе дә, алар бит инде сугыш чоры балалары. Олылар сугыш чоры балалары, ничек дип әйтим, күпне күргәннәр, ләкин уку мөмкинлеге булмаса да, аларга каяндыр минем Дәвәтиләр Казанда мәдрәсә бетергән, укып кайткан кеше булган инде Гарипҗан Дәвәти. Шуннан килгәндер дип әйтәм, әти ягындагысы, ниме? Әни ягында да безнең Дәвәти мәрхүм, алар бит 4 тел беләләр инде. Шул буын кешеләре дә гарәпне, иске имланы, урысчаны, татарчаны рәхәтләнеп яза торган кешеләр. Аларның бернинди дипломнары, нәрсәләре юк бит инде. Безнең өйдә гел мәкальләр белән сөйләшелгән икән. Гел Тукай сүзләре белән сөйләшенгән икән. Беләсезме, мин аны педагогик көллиятенә барып, иренә теге белем истәп укый торгач кына мәктәп программасына кертелмәгән, ләкин бүтән уку йортларында укыла торган сүзләр икән аңладым. Безнең менә Иса абыйлар эшләгез сезне без инде гел эшләп ишетеп үстек. Аның кайсы хәдис, кайсы мәкаль, кайсы Тукай сүзе, менә гел шундый сүз белән безнең әни бер кайчанда безгә туры гына әйтмидер, менә шундый сүзләр белән, җөмләләр белән әйтәдер. Хәтта берәр нәрсә Дәвәтиләрдә шулай, берәрсенең гаибен күрсәң дә, теге хата булса хатаны орма йөзгә, хатасыз бәндә булмас хактан үзгә дип. Менә ул балачактан сеңеп калган әйберләр, мәкальләр, әйтемнәр, алар бик җыр телле кешеләр. Әни, Аллага шөкер, бүген дә исән-сау. Алар ничек дип әйтим, минем туганнар да шундый җыр теллеләр. Алар миңа караганда күпкә әйбәтрәк алып баручылар булып чыккан булырлар иде, әгәр дә бу юнәлешне сайлаган булсалар. Шуңа күрә нәселдән, теге нидән, тамырдан килә дип әйтәсем килә инде. 26 апрель бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайның туган көне җитә имеш. Шуңа күрә аның Суанасы әкиятен инде барыгыз да беләсез, аны белмәгән кеше юктыр. Ул теге әдәби текст бит инде, ул шигъри әдәби текст итеп язылган. Менә шуны журналистика жанрына күчереп, журналист тексты итеп язырга кирәк. Ничек менә хәбәр итәр идегез? Хәбәр жанрына күчерсәгез дә ярый хәтта. Сез бит инде барбер журналист булырга хыялланган кешеләр, ничегрәк яңгырый икән менә шушы Суанасы әкияте, әдәби текст. Журналист, урысча әйтсәк инде, подачасында дип әйтәбез, журналист тәкъдим итүендә.